Милләттәшләребез һәр яктан булган хезмәт сөючән. Чиләбе өлкәсенең Югары Урал районында яшәүче Рәшит Мөхәммәтҗанов әнә шундыйлардан. Күп еллар дәвамында мөгаллим булып эшләгән бу шәхес җирле халыкның хәтерен яңарта. Кече ватанның хөрмәт итүгә, аны саклауга яшь буынны гына түгел, өлкәннәрне дә җәлеп итә. Рәшит Мөхәммәтҗанов белән җирле хәбәрчеләребез аралашып кайтты. Эшләгән гамәлләре буенча Рәшит Мөхәммәтҗановны укытучы, тарихчы, археолог, рәссам, журналист, язучы дип атарга булыр иде. Чөнки бу һөнәрләрнең барысын да башкара ул. Шулай да беренче чиратта ул педагог. Нәкъ шушы һөнәргә ия булыр өчен 1962 елда туган авылы Верхнурал районы Яңа Ахуннан велосипедта Түбән Тагилга педагогия институтына укырга керергә бара. Ул вакытларда бу төбәктә сәнгать графика факультеты булган югары уку йорты булмый. Белем алыр өчен 600 чакрым. Бу аның ихтияр көче белән максатчанлыгы турында сөйли. Нәкъ менә шушы сыйфатлар аркасында кызыксынучан, тирә-юньгә битараф булмаган Рәшит Мөхәммәтҗанов киләчәктә дә кирәк булган зур гамәлләр башкара. Он искал, добывал материал про старинный Верхнеуральск, про старожилов, про великих людей, которые являются выходцами из города Верхнеуральска. Когда зародилась идея создать книгу про Верхнеуральский район, у него был уже собран богатейший материал. Буларның барсында Рәшит Абдулла улы төп эше белән бергә мәктәпләрдә, районнар газетләрендә баш мөхәррир булып эшләгәндә башкарган. Рәшит Мөхәммәтҗанов 4 китап авторы. Беренче китабы Урал елгасы Верхнурал районы энциклопедиясы дип әйтергә була. Районның бөек ватан сугышы ветераннары турында җиңүчеләр дигән аерым китап бастыра. Туган як, җир һәм кешеләр һәм соңгы эше Кашириннар. Бу китапларда да геройлары Верхнурал районыннан чыккан кешеләр. Басмаларына сый бетмәгән бик күп материаллары үзе булдырган мәктәп музеенда саклана. Весь этот музей был построен, создан чисто на его инициативе. Если бы не Рашид Абдулович, то вряд ли бы у нас был музей. Күп кырлы сәләтле, гадәти булмаган шәхес икәнлеген белеп, Рәшит Мөхәммәтҗановны 90-нчы еллар уртасында туган мәктәбенә сызым укытучысы итеп чакыралар. Биредә ул музей оештыру белән шөгыльләнә башлый. Бу эшкә укучыларны да җәлеп итә. Бизәү нигездә балалар кулы белән башкарылса, экспозициялар җыю Мөхәммәтҗанов эше. Бөек ватан сугышын өйрәнү белән аеруча күп шөгыльләнде ди аның турында музей мөдире. Он брал документы, ну вот эти вот наградные листы. И по этим наградным листам восстанавливал подвиг. Монда уникаль экспонатлар. Футболчылар имзалары белән Европа чемпионатыннан туп, иске акчалар, тәңкәләр, Ленин төшерелгән значоклар коллекциясы. Верхнурал җирлегендә табылган файдалы казылмалар, минераллар, мамонт тешләре. Булар барысы да Рәшит Абдулла улы оештырган укучылар белән археологик казу табылдыклары. Верхнурал каласының беренче мәктәбенең бай күргәзмәле музее Чиләбе өлкәсендәге мәктәп музейлары арасында беренче урында. Рәшит Абдулла улы эше белән үзе укыган һәм эшләгән мәктәбенә генә түгел, шәһәребез өчен дан ясады диләр аның хакында биредә. Музей бүген Рәшит Мөхәммәтҗанов исемен йөртә. Запомнился мне он человеком, у которого глаза горят, когда он занимается своим делом. Мы ходили сюда с детьми на классные часы. Он очень интересный был рассказчик, потому что он очень много знал. И поэтому мы все знаем, что мужчина в школе, тем более педагог, который способен за собой повести, таких очень мало. Вот он был таким человеком. Үз артыннан укучыларда гына түгел, туган җирнең тарихын мәңгеләштерү эшенә милләттәшләрен дә җәлеп итә. Нәкъ архив материаллары белән эшләп, бу төбәкләрдә урнашкан татар авыллары тарихын ачыклый Рәшит Абдулла улы. 2 гасыр тарихы булган Үҗәйленең урынына һәйкәл аның идеясы һәм оештыруы буенча куела. 1954 елда перспектив булмаганнар исемлегенә кертелеп юк ителгән авыл кешеләрен, аларның балаларын эзләп табып, туган җирләренә җыя Рәшит Мөхәммәтҗанов. Хәзер Үҗәйле кешеләренең ел саен бирегә килеп, ата-бабалар рухына аят укытулары матур традициягә керде. Рәшит Абдуллович бер вакытта миңа киңәш итте. Сәлимҗан, менә шулай утыртабыз. Рәшит Абдулловичның просьбы онытмыйм. Келәбез, таудан арвахларга киргән укыйм. Чиләбе өлкәсеннән Гөлдар Хафизова,
татарлар.